Каля алейхиссалату вассалам, заруни ма тарактукум. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мине мин сезгә калдырган нәрсәдә калдырыгыз. Мин сезгә калдырган нәрсәдә нык торыгыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә калдырды? Коръән һәм үзенең сөннәтен. فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. Дөрестән дә сезгә кадәр яшәгәннәр бик күп сорау бирүләре һәм пәйгамбәрләргә каршы килүләре сәбәпле һәлак булганнар. Һәлак ителгәннәр. فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه. Әгәр дә мин сезгә нәрсә дә булса әмер итсәм, шуны булдыра алганча эшләгез. Әгәр дә мин сезгә нәрсәне дә булса тыйсам, бу очракта моны калдырыгыз. Игътибар итегез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мин сезгә нәрсә дә булса әмер итсәм, шуны кулыгыздан килгәнчә, ягъни булдыра, булдыра алганча эшләгез диде. Ләкин ни дә булса тыйсам, кулыгыздан килгәнчә калдырыгыз дидеме? А? Юк, әйтте нәрсә дип? Моны калдырыгыз диде. Моны калдырыгыз диде. Чөнки Аллаһ һәм аның илчесе ни генә тыймасын, бу әйбердә кешелек өчен бернинди файда да юк. Бернинди файда да юк, бар бары тик зарар гына. Һәм иртәгә кеше, иртәгә адәм баласы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тыйган тыйган нәрсәләрне бер вакытта барысын да бер юлы калдыра икән, аның тормышында бер нәрсә үзгәрмәячәк, яхшы начарлыкка таба. Аннан аның тормышы авыр булмаячак. Авырлыкка таба үзгәрмәячәк, ә бары тик яхшылыкка таба үзгәрәчәк. Аңладыгызмы? Чөнки Аллаһ һәм аның илчесе тыйган нәрсәләрдә кешелек өчен бары тик зарар гына.